Күплернің яратқан дикторы Рүстем Нәбиуллин лайықлы елда да тамашашысынан айырылмаған. Хәзір аның татарлар тапшыруының мақсус сәхифесін әзірләнуі. Шәхси архивынан фотолар барлы ешлік елларына іске ала. Қызметтәшләре аңа яратып Рүстем абый деп индәшен. Еш буын үшін данлықлы диктор ғына түгел. Ұстаздан татар тілін камил білген. Урынлы кеңәшләре белән репортажларға түзетмәләр кіртіп, ярдәм итеп тұрушы да ол. Үлкен буын тетіреніп, искә түшіріп, нишек кирәу, шулай аңлый алыр. Һәр заманның телевидениесе үзгә. Бүгенге көндә килеп эшләүче яшьләрнең ике телдә дә бер дәрәҗәдә сюжетлар ясалы. Аннан соң үзләрен шулкадәр иркен, менә шулай кирәк икән дип кеше күңеленә ятышлы интонацияда эшләүебез миңа бик ошый. Һәркемнең тормышында киңәшчесе үз таянычы була. Рүстем Нәбиуллин Қазан телевидение студиясына диктор болып 1968 елның мартында килә һәм әле дә яраткан тамашачысына тугры хезмәт итә. Ирле хатынлы Семеновларда ТНВ ветераннары Валентина ханым хисапчы булып, ире Геннадий сок хезмәтендә эшләгән, хәзер уллары да безнең телеканалда инженер вазифасын башкара. Очень было хорошо, интересно работать. ТНВ-да эшләү бик кызыклы һәм рәхәт булды. Телевидение үзе бер зур дөнья иде. Бик дус коллективка эләктем, үз эшемне яратып башкардым. Хәзер дә ТНВ-ны еш искә алабыз. Ветераннарның һәрберсе зур тормыш тәҗрибәсе туплаган зирәк акыллы киң кырлы шәхес. Коллективта шушы буыннар чылбырын саклап калу, буыннар чылбырын дәвам итү, яшьләр, урта буын, өлкә буынның бергәләп аңлашып эшләве ул коллектив өчен зур мәртәбә. ТНВ каналы хезмәткәрләре үз ветераннарын котлауны якын көннәрдә дә дәвам итәчәк. Инзилә Хөсәйенова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.